Siz yığınlıqlar çağrılışın qoruysiz, studiyada Alina Valiyeva, isenmisiz? Cemaat transportuna kiriu QR kod bilen gina avtobus yurtuşları bu yangilikni nishik qabul etdiler. Şehirde предприятиелерне hem bitlik rejimin saqlaw boyuncha tekshiruvlar boshlandi. Sholatova tushiruv turkumi o'z reydini o'tkazdi. Meriyada birgina pedagogda ishdan ozod etilmadi deb xabar etdilar. Tik bir shuli ota-onalar o'ziga ma'lumot yetkazdi. Kim haqli? Автобусқа кіру вакцинация узу турындағы документ яки медотвоты турында білішме білен гіне. Татарстан хакимияты жамағат транспортында йөрү үшін QR-кодлар системасын кірту турында қарар қабыл етті. Бұл хақта Лилия Галимова хабар етті. Татарстан президенті матбуғат қызметі жетекшісі ассызықлағанша битлік режимін даими бұзу һәм айрым граждандарның өз-өзләрін жауапсыз тотышы хакимиятның COVID-19-ға қаршы қадғи ғамәлләргә тәрі. Шәһәребезнең автобус кертүчеләре жамағат транспортында QR-кодлар кертүне Qabul ettim. Толырақ Лилия Гатина материалында. Атна башында шолда жамағат транспортында пассажирлар ағымының кемеуі турында білдірділер. Автобус йөртүчеләр QR-кодлар кертелү белән хәл начарланыр дип борчыла. Яңа чикләүләр 22 ноябрьдән үз көченә керергә тиеш. Элегрәк хәбәр ителгәнчә кирәк булганда пассажир йөртүчеләргә QR-кодларны тикшерү өчен техник чаралар сатып алуга субсидия биреләчәк. Әмма пассажирлар белән эш ничек оештырылганлыгын Шолы маршрут автобусларын йөртүчеләр әлегә аңламый. Неудобно это, как и тут сейчас с аппаратами мы замучились, и тем более долго уже это будет. Это просто час пик, все. Нет, не пойдет это. Конечно, неудобно будет. Тут и так уже неудобно. Сдачу даешь, за дорогой сидишь, тут еще QR-коды. И по времени в час пик вообще это нереально даже, не то что неудобно. Но я думаю, что так не будет. Ну вы представляете, я буду ехать этот рейс я буду делать не час в один конец, а 2 часа. И люди будут возмущаться. И потом это же мой заработок. Я буду терять деньги. Шәһәрдә барлыгы маршрутлар буенча 61 трамвай һәм 330 автобус эшли. 18 яшьтән өлкәнрәк пассажирларга QR-кодлардан һәм метотводсыз йөрү тыелачак. Яңалыклар такси һәм төбәгара маршрутларга кагылмаячак. Пассажир йөртүчеләр QR-кодларны күрсәтү конфликтлар китереп чыгарыр дип борчыла. Не представляю, каким образом и на основании чего водитель будет проверять QR-код. А вообще водители имеют право проверять QR-коды? Нет, не имеет права. Принимаются решения, там, я не знаю, по крупным городам, такие как Казань, да, где существуют кондуктора. Кондуктор теоретически может ходить с телефоном, там, я не знаю, проверять. Но опять же, кто ему такие полномочия даст? Моннан тыш 10 көннән соң метотводсыз яисә QR-коды булмаган 60 яшьтән өлкәнрәк кешеләрнең транспорт карталарын блокировкалаячаклар. Әгәр республикада яшәүчеләр картаны декабрь аена тулыландырса, бу сумманы киләсе айга күчерәчәкләр. Вакцинация турында документ дәвалау процессында тикшереләчәк. В данном случае никто на улице пассажиров держать не будет. Предполагается, что проверка QR-кодов будет осуществляться в процессе обелечивания. То есть прежде чем обелить пассажира, кондуктор будет спрашивать QR-код. Если QR-кода нет, пассажир должен будет покинуть транспортное средство. Автобуста кондуктор юк икән, QR-кодны йөртүчеләргә тикшерергә туры киләчәк. Тик Шолы маршрутларында түләү автобустан чыккан вакытта башкарыла. Бу очракта ничек эшләргә? Хәзер пассажир ташучыларны борчый торган тагын бер сорау. Пассажир код күрсәтүдән баш тартса, яисә ул дөрес код булмаса, нишләргә? Лилия Гатина, Елена Камалова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Статистика буенча Татарстанда яшәүче 250 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шолуда узган тәүлектә коронавирусның тагын 23 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 12 ноябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 33397 очрагы билгеле. Аларның 26639 терелгән, 210 узган тәүлектә. Шәһәрдә предприятиеләрне тикшерү башланды. 8 ноябрьгә кадәр оешма хезмәткәрләре COVID-19дан вакцинаның беренче компонентын ясатырга тиеш. Шулай ук Шолуда битлек режимын үтәү буенча рейдлар дәвам итә. Тикшерүчеләр тәртип бозучыларны кибетләрдә, сәүдә үзәкләрендә, шулай ук җәмәгать транспортларында тота. Безнең тикшерү төркеме үз рейдын үткәрде һәм битлек режимы үтәлешен карады.
Соңғы вакытта чоллар шахси соклану чараларын ешрак кие башлады. Жайын һәр үшінші кеше кибеттә битлексез булса, хәзер картина үзгәрде. Бәлки республикада авыручылар саны арту яки Россиядә коронавирус инфекциясеннән үлем буенча көн сайын антирекордлар да чыгаладыр. Тик битлек режимын бузучылар әлегә әз түгел. Шәһәрнең ире сәүдә үзәкләренең берсендә күпләр битлекне безнең камераны күргәч кенә киделәр. Начались рейды по торговым центрам на безмасочников. Вам не страшно без маски ходить? Нет. Просто штрафуют уже столько людей. Ладно, хорошо. Не страшно без маски ходить? Рейды идут. А у нас все, Вы в курсе, что рейды начались по безмасочникам? Хорошо. А вам не страшно вот без нее ходить? Мне тяжело в них. Битлек кимәгән өчен тикшерүчеләр административ беркетмә төзи, барлык материаллар да штраф билгеләү турында карар кабул итү өчен шәһәр судына тапшырыла. Закон буенча чалларны 1000-нән алып 30 000 сумга кадәр штрафка тартырга мөмкиннәр. Исегезгә төшерәбез 8 ноябрьгә кадәр оешма хезмәткәрләре коронавирустан прививканың беренче компонентын ясарга тиеш иде. Вакцинация урыннарында ажиотаж дәвам итә, шәһәрдә тагын бер мобиль пункт ачырга планлаштыралар. Сейчас мы рассматриваем дополнительный пункт вакцинации. В ближайшие дни мы сообщим, где это будет, и какой режим работы, соответственно, тоже сообщим. Мы рассматриваем несколько вариантов, поэтому, когда уже мы точно определимся, в каком месте мы откроем дополнительный пункт вакцинации, мы сообщим. Тикшерүләр шәһәрнең барлык предприятиеләренә дә кагылачак, вакцинасыз хезмәткәрләр ялга яки дистанцион режимга озатылачак. Хезмәткәрләрне прививкасыз кергән өчен штрафлар да аз түгел. Гражданнарга 40 000 сумга кадәр, юридик затларга 500 000 сумга кадәр тәшкил итә. Лилия Гатина, Руслан Бекмухамметов, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бер генә педагог та эштән азат ителмәде. Бу хакта шәһәр мэриясендә 9 ноябрьдән башлап QR-код яки медотвод булганда гына эшләргә рөхсәт ителгәннән соң хәбәр иттеләр. Тик Чаллы-ТВның кайнар элемтәсеннән киресенчә мәктәпләрдән укытучыларны эштән читләштерделәр дигән хәбәрләр килде. Теманы хәбәрчебез ачыклады. Социаль учреждение хезмәткәрләре өчен QR-кодлар мәҗбүри булган беренче көнне үк мэрия вәкилләре барлык уку йортлары да гадәти режимда эшли һәм педагогларны шәһәрдә эштән читләштерү очраклары юк дип хәбәр иттеләр. В образовательных организациях города на данный момент вакцинировано 84% сотрудников. Фактов отстранения от работы нет. Все школы и детские сады работают в штатном режиме с учетом необходимых мер. Әмма шул көнне безгә борчулы ата-аналардан хәбәрләр килә башлады. Шәһәрдәшләрнең сүзләренә караганда, педагогларны прививкалар булмау сәбәпле эштән читләштергәннәр. Айрым алганда сүз Золушка балалар бакчасы һәм 6нчы мәктәп турында бара. Уку йорты директоры аңлатып узганча, мондай очрак чыннан да булган. На момент 9 ноября один учитель не сделал прививку. Он был отстранен приказом по школе до момента выполнения прививки. 11 числа прививка была сделана, и, соответственно, учитель вышел на работу. Золушка балалар бакчасында хәлләр шундый ук, хәзер барлык тәрбиячеләр дә үз эш урыннарында. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк, без шулай ук социаль челтәрләребезгә бу темага пост урнаштырдык. Безгә тагын берничә кеше җавап бирде, әмма белем бирү йортларын атаудан баш тарттылар. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, яңалыклар. Картиналар галереясының зур залында Татарстан Республикасының рәссамнар берлеге әгъзасы Юлия Абрамашвилиның алтын кояш нуры дигән шәхси күргәзмәсе ачылды. Экспозициядә Мишаллы картиналар галереясы фондларыннан һәм авторлы коллекциясеннән эшләр тәкъдим ителгән. Рәссамга булдырыла торган персонажларның характерлары, аларның эмоциональ халәте кызыклы. Үз эшләрендә ул сәнгать хатының төрле техникаларын куллана, иҗади үсеш юлында хәрәкәт итә. Экспозициядә 98 сәнгать әсәре тәкъдим ителгән. Күргәзмә 2021 елның 5 декабрьне кадәр дәвам итәчәк. Сезнең исегезгә төшерәбез, коронавирус инфекциясе белән авыручылар саны арта. Прививка сатырга ашыгыз, чөнки ул вирусны яктырмас өчен иң ышанычлы ысул. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева, сезгә күңелле яллар теләп сау булашам, исән сау булыгыз. Счастье бывает разным. Когда ты с лучшими друзьями или когда осуществляется твоя мечта. Чай Дарфорд. Быть счастливым – это нормально. Глазная клиника Газизовых. Современная хирургия катаракты и глаукомы. Лечение близорукости у детей. Набережные Челны, дом 1408. Телефон 35 75 75.